Hayırlı irte, Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары студияда Гүлназ Ибрахимова. Татарстанда федераль жиынның Дәүләт думасына сайлаулар җитди тәртип бузуларсыз узган. Министрлар кабинетында сайлау кампаниясына йомгак ясалды. Казан Экспо мәйданчыгында Казан Digital Week 2021 халыкара форум ачылды. Койсы файдалырак социаль пакетме әллә акчалата ярдәмме ташламалардан файдаланучылар 1 октябрьгә кадәр үзләренә кирәклесен сайларга тиеш. Яңа технологиялар заман таләбе халыкара форум мәйданчыгыннан цифрлы казанышлар турында махсус репортаж. Менә бу сакчы робот зарарлы җыештыру объектларын кешеләрдән сакларга сәләтле. Для того, чтобы минимизировать человеческие потери на каких-либо объектах, там, где есть угроза непосредственно жизни. Бу машинаның да үз интеллекты бар. Татарстанда машина итүчене үзе сынаган дөньядагы беренче автомобиль барлыкка килде. Халыкара форумда цифрлы технологияләрнең яңа казанышларын тәкъдим иттеләр. Михаил Мишустин видео элемтә аша Россияны IT-индустрия өчен иң кызыклы идитәргә чакырды. Күргәзмә павильоны форумның казанышларны күрсәтү урыны гына, әһәмиятле яңалыклар турында пленар утырышта сөйләштеләр. Налоговые льготы, которые... Бу күзлектән чыгып караганда, дөньяның башка урыннарында бизнесны алып бару Россиягә караганда отышлырак дип әйтүе кыен. Цифрлы трансформация дәвам итә. Аны Татарстанда тикмәгә генә тикшермиләр. Столково рейтингы буенча республика цифрлаштыру буенча илнең иң алдынгы төбәге. Этот результат достигнут благодаря комплексной работе по целому ряду направлений. В 2007 году мы внедрили систему принятия решений в госуправлении электронное правительство. Форумда меңнән артык спикер катнашты. Халыкара тәҗрибә белән күз алдында бергәләп уртаклашу мөмкинлеге бар. Соглашение подписано. IT тармакта кадрлар кытлыгын хәл итү төп бурычларның берсе. Белгечләрне әзерләргә кирәк, шул исәптән цифрлы продуктлар ярдәмендә дә. Укытуны мәктәп эскәмиясеннән башлыйлар. Хөкүмәт карары буенча киләсе елдан башлап Россиядә мәктәп укучыларының программалаштыруны тирәнтен өйрәнү мөмкинлеге барлыкка килә. Фәнис Мөхәммәтов, Вадим Струминский, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Шулай ук Рөстәм Миңнеханов Digital Skills 3-нче тармак чемпионатын ачу тантанасында катнашты. Бу чара Казан Экспо мәйданчыгында узды. Рөстәм Миңнеханов билгеләп үткәнчә, Татарстан Digital Skills ярышларын 3-нче тапкыр кабул итә. Быел чемпионат Казан Digital Week халыкара форумы белән бер мәйданчыкта уза. Мондый чараларның бер-берсен тулыландыруы бик дөрес дип ассызыклады президент. Шулай ук Рөстәм Миңнеханов республика хөкүмәте утырышында катнашты. Рәсми чара сәнәгатьне һәм энергетиканы цифрлаштыруга багышланды. Максат яңа технологияләр хисабына республика икътисадын үстерү. Казан Экспо мәйданчыгында Татарстан президенты Беларусь делегациясе вәкилләре белән дә очрашты. Эшлекле әңгәмә, мәгълүматлаштыру, экология һәм җиңел сәнәгать өлкәләрендәге хезмәттәшлек мәсьәләләрен кулачлады. Казан Digital Week форумы ачылышында Рөстәм Миңнеханов Coca-Cola HBS башкарма директоры белән хезмәттәшлек нәтиҗәләре һәм киләчәккә планнар турында фикер алышты. Шул исәптән Казанда махсус олимпиаданы 2023 елга күчерү турында да сүз кузгатылды. Халыкара форум барышында Рөстәм Миңнеханов Positive Technologies генераль директоры белән дә очрашты. Алар республиканың цифрлы икътисады мәгълүматының куркынычсызлыгын тәэмин итү өлкәсендә киләчәк үсеш мәсьәләләре буенча фикер алышты. Хәзер һава торышы хакында. Синоптиклар билгеләп үткәнчә, бүген иртәгә урыны белән республиканың көньяк һәм көнбатышында яңгыр яварга мөмкин. Һава температурасы көндез 11 градустан 16 градуска кадәр җылы була. Метеорологларның башлангыч мәгълүматлары буенча, җомга һәм шимбә 24 һәм 25 сентябрьдә төбәктә һава шартлары көньяк-көнбатыш циклонының атмосфера фронтын билгели. Яңгырлар көчле җил булуы ихтимал.
Ташламалардан файдаланучыларның барысы да социаль пакетны сойласа, Татарстанга бу категория кешеләргә дарулар сатып алу өчен 4 миллиард ярым сум акча бирелә. Бу хакта Татар информ мәгълүмат агентлыгында узган матбугат конференциясендә сөйләделәр. Социаль пакет мохтаҗлар өчен дару препаратлары җыелмасын үз эченә ала. Әмма татарстанлыларның сайлау хокукы бар. Пакет урынына аларга ай сайын 950 сум компенсация алу мөмкинлеге бирелә. Республика халкының 68% ел сайын шундый сайлау ясый. Тулаем Россиядә бу күрсәткеч 82%-ка якын. Табиблар борчуда, чөнки һәр вакытта да бу акчалар дарулар сатып алуга тотылмый. Өстәвенә финанс югалтуы да күбрәк. Барлык ташламалардан файдаланучылар социаль пакетны сайласа, бюджетка 4 миллиард ярым сум акча керә. Бу авырулар өчен күпкә отышлы. Россия Федерациясе федераль җыйынының Дәүләт Думасына сайлаулар җитди тәртип бозуларсыз узган. Бу хакта министрлар кабинетында узган брифингта үзәк сайлау комиссиясе җитәкчесе Андрей Кондратьев хәбәр итте. Ул тагын бер кат тавыш бирү нәтиҗәләренә йомгак ясады. Журналистларның сорауларына җавап бирде. Бу сайлаулар иҗтимагый контроль дәрәҗәсе буенча моңарчы күрелмәгән сайлаулар буларак тарихка кереп калдылар. Сәяси партияләрдән һәм иҗтимагый оешмалардан 16 меңнән артык күзәтүче, участокларда видео теркәү, ихтияр белдерү һәм тавышларны санау барышының ачыктан-ачык системасы. Сайлау комиссияләре әгъзаларының да бурычлары артты. Мы видим, что не было столпотворений, не было. Сайлау участокларында ыгы-зыгы күзәтелмәде. Кешеләр тыныч шартларда ашыкмыйча үз тавышларын бирде. Тавыш бирүне ичкенгә биреләү үзен уңаяктан күрсәтте. Бу яхшы карар. Киләчәктә дә без әлеге вариантларны куллануны күз алдында тотабыз. Гражданнарның сайлау хокукларын координацияләгән барлык ведомстволар, сәламәтлек саклау министрлыгына, Роспотребнадзорга, Ичке эшләр, гадәттән тыш хәлләр министрлыкларына аерым рәхмәт сүзләре әйтелде. Андрей Кондратьев тагын бер кат саннарны искә төшерде. Участокларга сайлаучыларның 79% диярлек килгән. Сәяси конкурентлардан зур айырма белән җиңүне бердәм Россия яулады. Икенче урында КПРФ. Шулай ук ЛДПР һәм Справедливая Россия за правду партияләре лидерлар арасында. Журналистларның сораулары арасында Мәскәү үрнәгендә республикада дистанцион электрон тавыш бирүне куллану мөмкинлеге. Техник яктан Татарстан моңа әзер. Шулай да соңгы карар экспертлар белән иҗтимагый фикер алышулардан соң кабул ителә. Электронное голосование – это дополнительная опция. Электрон тавыш бирү гадәти тавыш бирүне алыштыра алмый әлбәттә. Ул сайлаучыларга тавыш бирүдә катнашу өчен истәмә мөмкинлек булып тора. Фикерләрне уртага салып сөйләшкәннән соң уртак бер карарга килергә мөмкин. Үзәк сайлау комиссиясе күзлегеннән караганда, без электрон формада тавыш бирүне оештырырга әзер. Участокларда вакцинация пунктларын оештыруны аерым билгеләп үттеләр. Алар 848 иде. Грипптан һәм ковидтан прививканы 24 мең кеше ясаткан. Дума кампаниясеннән тыш аерым округларда республика парламенты һәм җирле совет депутатларын сайлауларда узды. Муниципаль сайлауларга нәтиҗәләр, территориаль сайлау комиссияләре республика үзәк сайлау комиссиясенә мәгълүматларны тапшыргач бераз соңрак ясала. Фанис Мөхәммәтов, Дмитрий Евторов, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Россиядә елның төп вакыйгаларының берсе халык санын алуга бер айдан кимрәк вакыт калып бара. Ул 15 октябрьдә башлана, 14 ноябрьгә кадәр дәвам итә. Быел халык санын алу төрле форматта була. Кешеләр белән очрашып, мәгълүматларны кәгазьгә яздырырга яки сорауларга җавапларны онлайн электрон рәвештә дә алырга мөмкин. Илдә халык санын алуга әзерлек бара. 15 октябрьдә үк җан исәбен алучылар эшкә керешә. Дәүләт хезмәтләре порталы аша төп сорауларга җаваплар кабул ителә. Барысы 33 сорау. Кешенең җинесе, яше, гаилә хәле, белеме, торак шартларына бәйле. Элеккеге кебек үк нинди милләттән булуын, туган тел итеп кайсы телне санавын сорашалар. Кәгазь форматта җавапларны сайлау мөмкинлеге булса, дәүләт хезмәтләре порталында берни язылмаган. Для вопроса о национальной принадлежности. Халык санын алу битендәге башка сораулардан аермалы буларак кешенең милләте, туган теле турындагы сорауларга исемлектә бернинди җавап варианты да күрсәтелми. Кеше үзенең кайсы милләттән булуын, кайсы телне туган тел итеп санавын үзе хәл итә. Бу якынлашып килүче халык санын алуның төп принципларының берсе. Россия Конституциясе тарафыннан милләт һәм туган тел буенча үз-үзеңне билгеләү мөмкинлеге гарантияләнгән.
участника переписи очень... Җан исәптә катнашучы һәр кеше өчен хәзердә, киләчәктә дә этно мәдәни ихтыяҗларның исәпкә алынуы мөһим. Бу телгә дә, дәресләргә дә, укытучыларга да, милли театрга да, милли әдәбиятка да кагыла. Мондый алым 173 милләт вәкиле яши торган Татарстанның барлык милли күп төрлелеген, иң күп санлы татарлар, руслар, марилар, удмуртлар, чуашлар, мордваларны җентекләп күрергә мөмкинлек бирә. Айзилә Батырханова, Диана Дасаева, Татарстан яңалыклары. Яңалыклар чыгарылышын дәвам иттерәбез алдагы минутларда. Кесе китабының нинди уңайлыклары бар? Республикада халык санын алуга әзерлек бара, быел аның нинди үзенчәлекләре? Пифагор кушаматлы роботның юлдагы маҗарасы ни белән тәмамлана? Уникаль проект турында махсус репортаж. Китап һәм шигърият халкыбызның мәңгелек юлдашы. Бүгенге көндә кесе китабы форматындагы җыентыклар чыгару иң отышлы алым. Бигрәк тә яшь шагыйрь язучылар өчен үз китабыңны булдыру зур вакыйга. Бу яңа талантлар табарга, аларга киләчәктә дә туктап калмаска иҗат итәргә омтылыш бирә. Татарстан китап нәшриятының җәйге алан чыгында яшь авторлар катнашкан чара белән тулырак киләсе язмада танышырга мөмкин. Исәнмесез, китап сәхифәсе белән сезне мин Ләлә Зайнуллина таныштырам. Быелгы җәйнең матур көннәренә һәммәбез соклана. Шул мөмкинлектән файдаланып, тормыш шау-шуыннан арынып, җанга ял алыйм дисәң, яраткан китабыңны кыстыр да табигатькә чык икән. Татарстан китап нәшрияты Татмедиа акционерлык җәмгыяте бинасы янындагы әдәби кафеның җәйге мәйданчыгында әлеге мөмкинлекне тудырды. Яшь авторлар Алмаз Мансуров, Лилия Гыйбадуллина, Булат Ибрахимов, Гөлназ Газизова, Ләйлә Хәбибуллинаның кесе китабы форматындагы шигырь җыентыклары яңа форматта тәкъдим ителде. Татарстан китап нәшриятында елына гомумән 200-гә якын исемдә китап чыга. Бу инде ял көннәрен алып атсак, көн сайын яңа китап дигән сүз. Һәм инде яшьләребезгә игътибар бирмәсәк, бу бик зур гөнаһ булыр. Шуңа күрә дә без бүген бу беренче проект түгел, узган елларда да без шактый гына менә җыентыкларда яшьләребезне биреп бардык. Аларның шигырьләрен, аларның язмаларын. Ә инде бүген менә шушы 5 яшь шагыйрьгә менә олы шигърияткә зур бер адым ясау, ул инде безнең өчен дә киләчәктә менә бу талантларын үсерләр дигән өметтә булуыбыз безнең өчен дә бик зур вакыйга булып тора. Һәм киләчәктә дә бу проект дәвам итәр дип уйлыйбыз. Кесе китабы сериясе белән чыккан җыентыкка аларның моңарчы бер кайда да чыкмаган әсәрләре урын алган. Укучылары белән очрашуда яшь авторлар үзләре белән таныштырды, шигырьләрен укыды. Ничектер киеренке, бер төрле тиз агышлы заманда яшибез. Кеше шуңа күрә шигърияткә, иҗатка, матурлыкка күңеле белән тартыла торган, шул җанына җитмәгән ялны, матурлыкны шуннан эзли торган чорда яшибез дип уйлыйм мин. Бәрәкәтле җыентыклар булсын, бәрәкәтле башлангыч булсын. Күңелең чипчиста, кичерде ул сине, аңлады. Кешеләр йоклады, күңелең уйланды, уянды, таң алды. Авторлар яшь булуларына карамастан, аларның шигырьләрендә тирәнлек, татар тарихы, гамьле күңелләре чагыла. Ләйлә Хәбибуллина өчен әлеге очрашу бигрәк тә дулкынландыргыч. Бу аның тәүге китабы. Әллә нигә ярсуына, алсуына тамырларның битарафлык, рәхәт туйга һәм куркыныч. Артык тыныч диңгезләрнең дулкыннары, упкыннарның биеклеге кысмый тонны, тынгы бирми бары кышлар, ник җитми ул. Иң өметле каләм, яшь каләм ияләре. Алар инде узган елларда төрле җыентыкларда, антологияләрдә дөнья күргәннәр иде. Бүтән язучылар берлеге әгъзалары менә билгелерәк шагыйрьләр бүген менә Гази Нурмурат, Ленар Шаих, Рифат Салахлар, Илсия Рексанова. Алар барысы да шул вакытта мин дә бик күп конкурсларда без бу егетләрне, кызларны инде күзәтеп килдек. Аларның барысы да бик күп конкурсларда җиңүчеләр, гран-при ияләре, Иделем Акшарлагымы ул, Глаголицымы, Әллүкеме, Шигъри Сабантуймы. Алар барысында да катнашып, инде билгеле генә
казанышларга ирешкәннәр. Кешене хәзер әйтәләр, шигырь укымыйлар диләр. Ләкин Татарстан китап нәшрияты чын мәгънәсендә безнең халык әле шигырьләр укый дип әйтә. Һәм чын мәгънәсендә укый да. Алар әдәбиятта үзләренең әйткәнемчә үзләренең юлларын тәгаенләделәр. Алар үзләренең стильләрен булдырдылар инде. Һәм алар безнең чынлап та бик зур өмет тотып торган яшьләребез. Менә аларның кичкенә китаплары чыгып килә. Минем бик күрәсем килә инде аларның хәзер саллы китапларын. Чөнки алар инде саллы китапларын чыгарлык дәрәҗәгә миңа калса җиттеләр. Ул яшькә дә җиттеләр һәм аларның иҗатлары да моңа мөмкинлек бирә дип уйлыйм. Яшь шагыйрь язучылар өчен үз китабыңны булдыру зур вакыйга. Бүгенге чара аларга киләчәктә дә туктап калмаска, иҗат итәргә омтылыш бирсен. Китап һәм шигърият халкыбызның мәңгелек юлдашы булсын дигән теләктә бүгенгә саубуллашам. Бүген Крылья Советов һәм Горкино Әмәт Урманы паркларында көндезге сәгать 2-дән кичке 5-кә кадәр вакансия ярминкәләре була. Килүчеләр шәһәрнең кадрлар хезмәтләре вәкилләре белән очраша. Буш вакансиялар турында мәгълүмат ала. Тормышта көтелмәгән хәлләрдә очрый. Ярославль шәһәреннән Казанга кунакка килгән туристның да кинәт хәле начарая. Тиз арада республика клиник хастаханәсенә алып килеп, кичектергесез операция ясыйлар. Шулай итеп, табиблар гомерен саклап кала. Табибларның чираттагы батырлыгы хакында киләсе язмада. Табиб сүзләре Елена Родинаны нык шатландырды. Әле берничә көн элек кенә Казанга дуслары янына кунакка килгәч, хастаханәдә ятармын дип башына да китерми. Көтмәгәндә өянәге башлана, хәле авырая. Приступ желчно-каменной. Үт куыгындагы таш кузгалды, каты авыртты. Балалар тиз арада хастаханәгә алып килде. Лена проблема турында белгән, үзе яшәгән шәһәрдә тикшерелгән. Никаких срочных рекомендаций к оперированию не было. Планлы операция ясарга тиеш түгелләр иде. Таш кузгалгач, монда ясарга булдылар. Нәкъ менә шушы хастаханәдә булып, шушы табибларның операция ясауына шатмын. Республика клиник хастаханәсенә башка төбәкләрдән дә пациентлар күп килә. Күрше шәһәрләрдән дә, ерактан да төрле диагнозлар белән киләләр. Кешеләргә ашыгыч хирургия ярдәме кирәк булган очраклар күп шул. Бывает часто и по неотложке, и по плановому направлению. Без кичектергесез планлы операцияләрне дә ясыйбыз. Планлы операциялар ясау өчен авыруларга яшәү урыннарыннан безгә юллама алырга кирәк. Россиянең башка төбәкләреннән килүчеләргә шулай ук кичектергесез операциялар ясарга туры килә. Республика клиник хастаханәсе табиблары һәркемне кабул итәргә әзер. Моның өчен барлык шартлар да бар. Ләлә Зайнуллина, Валентина Васильева, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары. Казанда үсештә тайпылышлары булган балаларны тәрбияләү үзенчәлекләренә багышланган түгәрәк өстәл үткәрелде. Анда ата-аналар һәм белгечләр катнашты. Спикерларның бер өлеше видеоконференция аша чыгыш ясады. Белгечләр билгеләп үткәнчә, иң мөһиме балага яшьтәшләре белән аралашырга өйрәтү. Шулай ук очрашуга психологлар да кушылды. Алар бала белән элемтәне ничек җайга салырга кирәклеген аңлатты. Шулай ук Казанда сәламәтлеге шикле балаларга кагылышлы семинар да узды. Татарстан Республикасында кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкиле Сәрия Сабурская әти-әниләр белән очрашты. Семинар аутизм диагнозы булган сабыйлар турында һәм алар өчен уңайлы мөхит булдыруга багышланды. Бөтен дөнья сәламәтлек саклау оешмасы мәгълүматларына караганда, дөньяда һәр 160 баланың берсе аутизм авыруы белән интегә. Казанда Евгений Гомельский кунак булды. Баскетбол буенча СССР җыелма командасының легендар тренеры спорт башкаласы традицион турнирында җиңүчеләрне бүләкләү тантанасында катнашты. Ярышлар Татарстан баскетбол федерациясенең элеккеге президенты Геннадий Ветровка багышланган иде. Дәрәҗәле турнирда кем җиңү яулавын хәбәрчеләребез белеп кайтты. Уен мәйданында Россия һәм дөнья баскетболының булачак йылдызлары дип әйтсәк тә ялгышмабыз. Чөнки нәкъ менә алар берничә елдан соң Суперлиганың әйдәп баручы клублары өчен чыгыш ясарга мая туплый. Һәр хәлдә Россия баскетболы легендасы Евгений Гомельский моңа өметләнүен яшерми. Аның җитәкчелегендә хатын-кызлар җыелма командасы Олимпия уеннарында алтын медальгә лаек булды. Атаклы тренер Геннадий Ветровны да яхшы белгән. Турнир аның истәлегенә үткәрелә. Шулай спортчыга багышланган фотоальбом да тупланган. Мәскәү, Удмуртия, Курск, Самара, Оренбург өлкәләреннән һәм әлбәттә Казаннан Уникс юниор командалары көч сынашты. Хатын-кызлар арасында Санкт-Петербург командасы, ә ир-егетләрдән Мәскәү өлкәсенең Химки баскетболчылары беренче урынны яулады.
итог. Все команды хорошо играют на России, и мы готовились, старались и вот выиграли благодаря тренировкам. Турнирда җиңүчеләргә кубоклар, медальләр тапшырылды. Мөршидә Җихан, Дмитрий Второв, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Казанда транспорт карталарын тулыландыру буенча яңа пунктлар ачылды. Сәүдә үзәкләрендә, җир асты кичүләрендә һәм метро станцияләрендә картаны сатып алырга да, акча салырга да мөмкин. Пифагор кушаматлы роботның юлдагы маҗарасы. Татарстан Республикасы ЮХИДИ идарәсе, юл хәрәкәте иминлеге дәүләт бюджет учреждениесе һәм Мәгариф министрлыгы KidSpace белән берлектә әнә шундый исемдәге уникаль проект булдырды. Ул Казан шәһәренең башлангыч сыйныф укучыларына һәм мәктәпкәчә яшьтәге балаларга исәпләнгән. KidSpace балалар шәһәрчегендә юл хәрәкәте кагыйдәләре буенча таны белү квесты узды. 52 гимназияның 3нче сыйныф укучыларына юл йөрү кагыйдәләре турында сөйләделәр. Барлык белемнәрен практикада ныгыттылар. Яшь катнашучыларның әти-әниләре дә читтә калмады. Алар юл йөрү кагыйдәләрен кабатладылар, махсус билгеләнгән мәйданчыкта тест уздылар. Считаем, что сейчас в рамках такого города это очень важно. 3-й класс ходит в школу, уже иногда отпускаем от них, чтобы знали основные правила, как вести себя по дороге в школе. Кечкенә генә шәһәр буйлап сәяхәт иткәндә, бала уен аша юл хәрәкәтенең төп кагыйдәләрен аңларга һәм үзләштерергә, практикада файдалы күнекмәләр алырга мөмкин. Ул үзен юлдагы гадәттән тыш хәлләрдә дөрес тотарга, велосипедта йөрү кагыйдәләрен белергә, хәтта модельле юлда йөрергә, төрле транспорт төрләре, уеннар куркынычлыгы турында белергә, шулай ук беренче ярдәм күрсәтергә өйрәнә. Я хочу сказать, что Россия Федерациясе территориясендә үткәрелә торган юлларда куркынычсызлык атнасы турында әйтеп тормастан, бүгенге чарага туталсак, мин шуны әйтер идем. Монда Казанда KidSpace балалар шәһәрчегендә без нәкъ менә балаларыбызга юлдагы барлык хәлләрне үзләштерергә мөмкинлек бирүче барлык локацияләрне дә ачтык. Проектны Бөтен Россия юл хәрәкәте куркынычсызлыгы атнасына туры китереп башлап җибәрделәр. Аварияның рәсми статистикасы мәгълүматлары буенча, соңгы 7 айда Казан юлларында юл транспорт һәлакәтләре саны 8%, ә үлүчеләр саны 10%-ка кимегән. Әмма уңай үзгәрешләргә карамастан, балалар катнашында юл транспорт һәлакәтләре саны 16%-ка арткан. Мондый таны белү уеннары үткәрү укучыларга кагыйдәләрне яхшырак өйрәнергә ярдәм итә дип ышана инспекторлар. Айзилә Батырханова, Ангелина Морозова, Никита Граханцев, Татарстан яңалыклары. Казанда узган елның ноябреннән алып 6 сәүдә үзәгендә намаз уку бүлмәсе ачылган. Якын киләчәктә гыйбадәт кылу бүлмәләрен башкаланың тагын 3 иң ире сәүдә үзәкләрендә ачарга ниятлиләр. Киләчәктә мондый бүлмәләрне Казаннан тыш республиканың башка район һәм шәһәрләрендә аерым алганда Түбән Камада, Чаллыда ачу планлаштырыла. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Без бүгенгә сезнең белән саубуллашабыз. Коронавирустан прививка сатырга онытмагыз, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән, имин булыгыз.